Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Şirmege yine koyttım ok şeşkeli yaz kilgeç Güngelime mağnar tuldu ağlamını gürgeç Küz aldığından menge gitmez olma ağaçlı gülleri Jilek jivanı yalanları yığırıp mengen ürleri Bulgar jeri. Bulgar jeri. Ilgergiler jeri. Janlargına tügel. Tamır beyli. Alar ruhu ingen jir bilen. Әліден әлі яулар үткен сайын Bulgar туфрағының her uçması suğarılgan kan hem tir bilen Tatarlarının bugüngisi tutaş Bakıdağı uğız Qıpşaqqa Kulak salsam tınıp minalarının Nice qatlamaşa sıqtauların işitkendey bulam Qoyşaqta Sıqtıyalar jirin yuğaltqanға Qılışından ütkeş başkanın Аңғыраша таптап кеткен сайын Көміліп ятқан қабір ташларын Илін яқлап шапқан яугерлерінің Қарасатта салған башларын Харабәге қалған шәһри Bulgar Үткенлеріне ұныттырмас үшін Варисларын жия бары бір Бұрынғылар құрған құр дәулетні көз алдына кетіріп, қыт уйларда тұрғысынар дейіп тағы бір. Bulgar жері, ата-баба жері, мұнда бізне 1100 жыл елік шын мұсылман еткен бір құда. Әрбір яуда кеткен шахидлерінің рухларына барып жетсін еді. Изгі жерде қылған әр дұға. Негіз татар деп танымайлар бейт. Шуңа кесілі тамыр. Қай біреулер шулай дей. Милләт рухы бүген шақты тарқау, кішісі аз иман тіргізген, бик көбісі тіл һәм ил юғалтты, тамырларын үзіп негізден. Үзәгіне балта шабу білән сіңді алар башқа халыққа, өз милләтін хәтта түбәнсітіп, ярақлашты
шит бір қалыпқа. Танымайлар деп қорқасы жоқ. Ғырур болып қалсақ, танырлар. Негіз тамырыңа өтіп қара, бит тиренде біздің тамырлар. Шул тамырлар шексіз кеңліклерге үрлегенде мінге уралып, тарихларда шахид болып қалған Идел, Шулман, Уқа, Уралы. Бардалар біздің түп негізде, білмегенлер біліп тұрсынlar. Қатлам ятқан шул жерлерге милли жаннар негіз құрсынlar. Нығытмасақ бұрынғыдан келген бәғірлерге тұташ тамырны негіз құртып, тілін үзіп атқан маңғырт халық яшап қалыр ма? Еш юғалмаз бүйік татар халқы дәрежесін біліп яшнәсә, негізіне бәйләп табырларын жер құжасы болып яшаса. Шақты да алларым ала, туқталды жаннарымда. Бұлбұл құш болып сайрады, көңілім талларында. Иңнәріме сақлық білән қағылды да өз етті. Көңілің түрінде ердіп, назына түріп кетті. Ян тиреме тізіп қойды, кірфіклерін оқ етіп. Яуларға келген әр затны тұрсын дейіп, юқ етіп. Уй салдыла башларыма, жаннарыма вәсвәсә, ярыла сию назларын мең тарафқа шәшмәсә. Тұрмышымнан күйіп ерген шақта, сенің сөйуіңе тап болып, миңа көшіп барған көңіл жырың, минем аша сибә яқтылық. Икәу бірге сәфәр шыққан юлда бір нәрсәдә безгә шик түгел. Арттан үріп қалған этләре дә хәзер инде безгә шит түгел. Хәтта қарурманнар киртә түгел. Күз йомганчы чыгып җитәбез. Тау ташларны суқмақ итеп тезеп, диңгезләрне атлап үтәбез. Үз юлымны тапмый йөргән шакта, синең эзләреңә тап булып қаю кеттім, чөнки бу эзләргә төшкән иде синең яктылык. Мин сине галәмнән эзлим, яннарымда юк чакта. Сөйләгән сүзләрем хәтта бары тик синең хакта. Газабым шиксез көчәя, узак күрмәсәм әгәр. Үзәкләрне телеп китә, сагыну дигән зәһәр. Булыр идем мин һәр вакыт татлы иренең кылы. Иркәләр идем шашынып, йөрәк наз белән тулы. Нитер һаман сагындыра, йөзләргә сагыш инде. Җаныма урын таба алмыйм. Әллә яратам инде. Hayırlı kеш, hürmetli tamamlayıcılar, muhterem millettaşlar, dostlar, tuğanlar, şiiriyat, jırmın yaratışı muhterem millettaşlar, sizden şu muhabbet sanat mirasında kurkem matur kişide kurubuzga şiksiz şatmız. Eligine biz şaire, prozaik, balalar yazıcısı, terbiyesi, tercümesi, publisist, Tataristan'ın at kazangan sanat işliklisi, Aziz Haki pремиясы лауреаты, филология фәннәре кандидаты, yazıcılar, jurnalistlar birliği ағзасы Флора Тарханованың кең қырлы ижаты белән өлешчәгенә танышып киттек. Хәзер, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар, мөхтәрәм тамашачылар, көчле алкышлар астында сәхнәбез түренә язучы,
Укытучы, журналист, инженер-конструктор, Татарстан Республикасы Министрлар Кабинеты аппаратында ұзақ еллар баш кеңесші болып эшләгән, яраткан шагыйрәбез, бүгенге кичәнең сәбәпчесе Флюра Тарханованың үзен чакырабыз. Алкышлап каршылыйк. Xeyirli kич, hürmetli tamaşaçılar, туганнарым, дусларым, мин бик шатмын сезне менә шушы залда күрүемә. Үзегезнең вакытыгызны шәлләмичә, минем шигырьләремне, җырларымны тыңларга килгәнегез өчен мин сезгә мең рәхмәтле. Иң беренче шигыремне Сагыш дигән шигыремнән башлыйсым килә. Ул туган авылым Яшелмәгә багышланган. Яшермәдән урап искән җилләр тәрәзәмә килеп кагылды. Узакладың бер кайтып күр диеп, ишегемнән кирип сарылды. Ташладым да бүтән эшләремне, чыгып киттем чистай ягына. Әллә нишләп күңел хискә тулды. Әллә авылым шулай сагына, әллә үзем аны сагынам. Кайтып кирдем, өйгә сәлам бирдем. Тәрәзәләрдә кояш яктысы, bir хәл алгач чыктым урамнарга. Кәефемне төшереп сискәндерде. Күперләр авылымның шакты ят төсе. Күперләргә таба төшеп киттем. Әйләним дип күлле дыбраудан. Миңа таныш эзләр күреп шулчак. Сыгылып төштем, җаным сыкраудан. Шуннан киттем ындыр табагына. Искә төште студент елларым. Алмагачлы күлне карап килдем. Хисләремне ханнар буасында буйладым. Хисләремне төйнәп яшьлегемне эзләп киттем инде клубка. Ул да башка. Безнең эзләр калган, клуб ишелеп төшкән без юкта. Сыкты чыктым аргы якка. Мәктәп юлын күрми түзмәмен. Зур күперне үтеп тау менгәндә үсмер чакларымны эзләдем. Кырмавыклар баскан ул тирәне, йыгылырлык хәтта сөртенеп. Без укыган мәктәп урынында кычытканнар үсәгер килеп. Уйга чумып күбрәк йөргән саен, күләгәләр арта йөземдә. Кычытканны шушы сукмакларда әни белән әти изедә. Аннан киттем Кадый чишмәсенә. Инеш буйлап шанга атладым. Ышрамасмы диеп üzülсәм дә, үсмер чакларымны тапмадым. Тапмадым мин güzel яшьлекне дә, эзләсәм дә авыл бетереп, кайфым китеп өйгә борылып кайттым. Бар да калган матур төш кебек, үткәнеңне барлап кайтым диеп, багышладым бүтән көнемне. Күрешүләр көткән идем, ләкин сагыш кына басты күңелне. Гомерләрне тиз үткәрә икән, салмак кебек тоелган бу агыш. Улыгайган сайын бәгырьләрне үтә икән, үтә бу сагыш. Бүтән дөнья татар конгрессының 3нче корылтайы ачылган көннәрдә язылган бер шигырь.
Кыйбласында яна жыйылышты, dünya буйлап киткән татарым, катгый сүзен ярып әйтер өчен, коткысына каршы ятларның. Кайберәүләр көтәләрдер бәлки, кемнеңдер үз халкын сатарын. Исәп тутмасыннар, бер кайшанда бүлгәләнмәс минем татарым. Үз тамырын үзе һич корытмас, сөендермәс барыбер ятларны. Уттан алып суга салсалар да, бөгеп булмас бүйек татарны. Актриса булам дия идем. Зур-зур сәхнәләрдә уйнармын. Бу уйларым иң татлысы иде. Бала чакта йөрткән уйларның. Хыялымнан соңрак ваз кичтем мин. Әллә инде күреп туйганмын, әмма Ходай кушып бу теләкне язмышыма язып куйганмын. Шуңа күрә әллә ничә тапкыр хәсрәт сәхнәсендә уйнадым. Вакыт-вакыт жанны боз төрсә дә, якты дөньялардан туймадым. Әле уңнан, әле сул ягымнан бергәләде язмыш гөрсие, йөз түбәнне барыбер төшмәдем мин. Янда булды ярдәм көрсие. Шул көрсигә утырып хәл алдым да, дәвам иттем тормыш сукмагын. Михнәтләрдән буын ныгып калды. Инде сизмим язмыш тукмагын. Еллар буе гел кайызлый торгач, кайышланып бетте җилкә дә, үзем генә түгел, балалар да әле һаман минем җилкәдә. Кырыс тормыш бик нык талкыса да, саклый алдым нәсел сыйфатын. Һаман аңа кушылып йөргәнгәме, җиңел үттем байтак юл чатын. Бала чакның күпме уй хыялы исәпләнде, санга тулмады. Иң зур хыял чынга ашмый калды. Канга сингән зыялыкны кушып, ханбикәне уйнап булмады. Флора Тарханова, бүгінгі көркем матур кешеміздің сәбәпшісі, юбилярымыз. Флора апа, бүтін шиғырларында оқып бітірме, әлі кешеміз бик ұзын, чөнки тамашашыларны сорақтырмыйк, сәхнә артында сізні құтларға келген бик көп қонақларымыз бар. Һәм инде бик рәхәтләнеп сәхнәбез түренә сезне улылап, сезне құтларға келген қонақларыбыздың берсе Татарстан Республикасының мәдәният министры Айрат Минимуллаевна Сибагатуллинны чакырабыз. Рәхим итегез. Хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле Флора Габдрахмановна, хөрмәтле Тархановлар. Мен чын күңелемнән бүген Флора Габдрахмановны котлыйм туган көне белән. Ул бик күп кырлы иҗат кешесе. Ул бик күңел, бик күп эшләр эшли. Аның иҗаты бик зур. Biz onunla birge işledik. Ministrlar kabinetinde indi biz biladirik onun tercümeşi, o vaxtında tercümeşi olup şeydi. Onun kolundan ötse, bizden dokumentlarımız, resmi dokumentlarımız her vaxtına yaxşı bulacaq deyip. Tarxanovlar gailesi bek zor gaile. 9 bala. 9 bala her birisi ilibizge xizmat etdi. Alar harbiden başlap, мәдәният хезмәтләре,
юристлар, КАМАЗ түзүчүлөр. Шуңа көрө бу тәрбия бүгүнкү күндө мына биз Флёра Габдрахмановду көрөбүз. Сиздин турында алып барышлар бик айтып кеттилер. Прозаик да, тәрҗемәче дә, язучы да, Шахри Казан да искә төшәдер име? Флёра Габдрахмановна. Җин искә төшә бүген, белем мин. Бер генә теләгем, иҗатыгыз һәр вакытны киң булсын. Иҗатыгызны һәр вакытны халкыбыз яратсын, яратып укысын. Алда көннәрегез дә матур булсын. Бик зур рәхмәт. Татарстан Республика Президенты указы. Татарстан Республикасының фидакар хезмәт өчен медале белән бүләкләнү турында. Күп еллык иҗади эшчәнлеге һәм татар әдәбиятын үстерүгә зур өлеш кертүе өчен язучы Татарстан Республикасы Язучылар берлеге, иҗат берлеге иҗтимагый оешмасы әгъзасы Тарханова Флёра Габдрахман кызын Татарстан Республикасының фидакар хезмәт өчен медале белән бүләкләргә. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов. Бик зур рәхмәт. Айрат Лимович. Хаман серләшәләр. Флёр апа, котлыйбыз. Исән сау булып эшләргә язсын. Менә мондый матур президентыбызның югары бүләгеннән соң әле дәртләнеп иҗат итәргә дә. Шулай бит, дуслар? Китмәгез. Әле котлаулар бик күп. Хөрмәтле Флёра ханым, сезне котларга, шулай ук Татарстан Республикасының президентыбызның Мәдәният фонды директоры Нурия Миннәхмәт кызы Хашимова да килде. Шуңа күрә дә көчле алкышлар астында Нурия ханымны чакырыйк әле, рәхим итегез. Шулай ук матур котлау сүзләре. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле, кадерле юбилярыбыз Флёра Абдрахмановна. Сезгә мин Татарстан Республикасы аппараты җитәкчесе Сафаров Әсхәт Әхмәт улы исеменнән зур сәламнәр һәм теләкләр алып килдем. Хөрмәтле Флёра ханым, Флёра апа, безнең өчен инде ул шулай кадерле, хөрмәтле. Сезне шушы матур юбилейгыз белән чын күңелдән тәбрик итәм. Чыннан да сез зыялы затлы нәселдән, сез шушы затлы зур нәселнең бер матур бер өлеше. Сез барыгыз да хезмәтне яратасыз, үзегезнең иҗатыгыз белән сокландырасыз һәрберсен. Шул кадәр матурлык, сез хезмәтегезне шул матурлыкка төреп, үзегезнең иҗатыгыз аша тамашачыларга бирәсез. Сез бик күп кырлы талант иясе. Сезгә алга табадагын сәламәтлек, иминлек, шатлык, куанычлар, үзегезнең балаларыгызның игелеген күреп, туганнарыгызның, якыннарыгызның җылы иңен тоеп, тамашачыларыгызны сөендереп, озын-озак еллар сезгә иҗат итәргә насыйп булсын. Һәр вакыт шулай мөләем, үрнәк, сөйкемле татар хатыны булып калыгыз. Рәхмәт сезгә бәйрәмегез белән һәм бездән әзгенә бүләк. Зур рәхмәт. Нурия, матур теләкләрегез, котлау сүзләре өчен. Монда куйык моны. Флёра апа, сез командовать итеп кенә торгыз яме. Сезнең сүз закон, тегесе шунда торсын, матур бит, алсы бит, безнең хуҗабыз, безнең әтиебез, министрыбыздыкы монда торсын, ярыймы? Килешәсезме? Рәхмәт. Утырып кына торгыз. Флёра апа, ял итегез, утырып торгыз. Рәхәтләнеп, тамашачыларның реакциясына карап, чыннан да, хөрмәтле дуслар, алкышлап алыйк әле. Бу нәсел турында әле алда бик күп сөйләнер, чыннан да. Зал тулы Тархановлар утыра. Флёра апа, чыннан да, менә сезнең әле генә әйтеп киткән публицист, тәрҗемәче, шагыйрә, балалар язучысы, ул бик күп хезмәт, бик күп кырлы хезмәтегез. Әмма ләкин сез дус буларак,
bütünüsünden de ayrılıp тұрған şahıslardan birisi. Hem bizden ailenin de yakın dostu. Şuna göre hürmet etemiz. Üzümüne kilmedim. Çünkü biz sizin meclislerge, sizin tantanaga, sizin kişilerge, beyramlarga ailemiz bilendirimiz. Hemin bir rahatlanıp sahnemiz türüne, Flora Tarıkhanımı sözlerine icat etilgen jırlarını başkarır için Tataristan'ın halk, Başkırstan'ın at kazangan artistkası Zülfiye Şakirova'nı çakıram.
Зөлфия Шакирова. Бик зур рәхмәт. Алкышлар. Флюрапа китмей торыгыз. Бу җырның авторлары, сүзләр авторы Флюра Тарханова, ә инде көен Илдус Тарханов язган. Ялгыз өй дип аталды бу җыр. Флюрапа, гафу итегез инде, юбилейгызның башыннан ук сезне җылатырга мәҗбүр булдым. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Барыбыз да үзебезнең авылга, туган йортка кайтып килгәнбездер, җыр җырлаган вакытта гына булса да, яшьлекне искә төшергәнбездер. Зөлфия, Әу. менә бүләкне биреп куйык, аннан җырларбыз. Менә монсын Флюрапа, алып рәхим куйык. итегез әле. Бер сәхнәгә чыкканда, Менә бу шатлыклы күз яшьләре генә булсын, ярыймы? Җавид, туктале. Үзем махсус Яуширмәгә барып чистайга сезнең и каршында үсә торган ромашкаларны җыеп, махсус ясадым букетны. Флюрапа, менә истәп карагыз әле. Авыл исе киләме? Менә бит яшьлек. Флюрапа, махсус сезнең өчен Яуширмә урманына барып, бер хайванны атып, сезнең өчен Бик килешә. Флюра Тарханова. Мин хәзер Җавид нишләргә тиеш, тагы җырларга тиеш. Җырла багырым, бүген бәйрәм, иртәнгә Шулай. чаклы бәйрәм, Аллага шөкер. Флюрапаны без бик яратабыз, шагыйрә буларак хөрмәт итәбез һәм без Флюрапаны кеше буларак бик каты хөрмәт итәбез. Без Флюрапа белән икебез дә аның туган көне 25 майда, минеке 27 майда. Безнең характерларыбыз да бер. Игезәкләр йолдызлыгы астында туганбыз икебез дә. Менә Флюрапага әле минем яшь кенә. 17-дә генә әле Флюрапа. Безнең сөйләшкән серләребез дә күп. Иҗатыбыз да бик зур безнең. Менә тагын да бер Флюрапа, мәңге шушлай матур яшь булып калыгыз. Сау сәламәт кенә булыгыз. Һәм һәр вакытта менә шушылай балалар китаплары һәм безнең өчен җыр шигырьләре, матур-матур китапларыгыз туып торсын. Иҗат шишмәгез бер вакытта да саекмасын. Исән сау гына була күрегез. Тагын да уртак бер җимешебезне бүләк итәсем килә. Флюра Тарханова сүзләре, үзем язган җыр "Киек казлар".
аша күтәр алмый әле ирләрдә қаңғылдашып байтақ қазлары тавышлары бәхет авазы адаштырмый хәтта урау юллар үзенә тарта илнең һавасы. Киев казылар кайта төркем туган җирен күлен сагынып җан сыкравы булган зиленә хәтта казылар яши табына қаңғылдашып байтақ қазлары тавышлары бәхет авазы адаштырмый хәтта урау юллар үзенә тарта илнең һавасы адаштырмый хәтта урау юллар үзенә тарта илнең һавасы үзенә тарта илнең һавасы. Киев казылар кайта төркем Зульфия Шакирова, Флёра Тарханова. Бик зур рәхмәт. Флёра Тарханова. Бик зур рәхмәт, Флёра апа. Зульфия Шакирова, Флёра апа, бирегез. Монда алып куярга куштыгыз бит. Хөрмәтле дуслар, зур итеп рәхмәт. Флёра апа, чыннан да менә сезнең иҗатыгыз белән кызыксынган, сезне якыннан белгән кешеләр барсы да әйтә. Сез бик узак еллар хөкүмәт эшендә эшләгән кеше. Әмма дә ләкин бу бәләкәй генә ханым каян вакыт тапты икән шул кадәр шигырьләр иҗат итәргә, күпме язарга, күпме тәрҗемә итәргә. Ә бит башка мәшәкатьләр дә бар. Әмма дә ләкин җәмәгать яшерен батырын түгел, ул бик күп язган эшләре аның ял вакытларында, буш вакытларында гына. Шулай бит. Әмма дә ләкин 27 китап авторы, 100-гә якын җырлар авторы, җырларга язылган. Әле кайсы бер җырларына җәмәгать бер шигырьгә 3-4 композиторда ки язган. Шулай бит. Мондый шагыйрәләр алар гасырга бер генә туа. Аллага шөкер. Флёра апа, сездән дә бәхетле шигырь. Сезнең әле шигырьләрегезгә язылган җырлар яшәр. Чөнки композиторлар сезнең шигырьләрегезне шул кадәр яраталар. Әле кайсы бер шигырьләрегезгә 4нче җыр язылган. Аны кем язган? Талантлы эстрадабызның яшь җырчысы Илназбах. Җырның да бит исеме җәмәгать Сәламәтлек телим мин сиңа. Ә башкара Татарстанның ат казанган артисты Раяз Фасихов.
dünyada yaşau acep ağır. Burşuları yürü mengilik. Bebekni sağlıkına birer. Selametlik kilsin ingilik. Bebekni sağlıkına birer. Selametlik kilsin ingilik. Bağırlarını dilgen burşulardan. Kışlılerde koyşak versinler. Bir işmişe yanıp yaşarışım. Selametlik dilimin sinar. Bir işmişe yanıp yaşarışım. Selametlik dilimin sinar. Baylığı basinden büyülüp kalar. Derman birgen sağlık bulmasa. Suyu utu şaşık yüreğinde. Dürlep yangan uşak kırmasa. Suyu utu şaşık yüreğinde. Dürlep yangan uşak kırmasa. Bağırlarını dilgen burşulardan. Kışlılerde koyşak versinler. Bir işmişe yanıp yaşarışın. Selametlik dilimin sinar. Kadrin bilmey juysan sağlığını. Men tarafka izlep şabarsın. Halsiz kalıbımı üzgen şapta. Hücremden şifa kabarsın. Halsiz kalıbımı üzgen şapta. Hücremden şifa kabarsın. Bağırlarını dilgen burşulardan. Kışlılerde koyşak versinler. Bir işmişe yanıp yaşarışın. Selametlik dilimin sinar. Bir işmişe yanıp yaşarışın. Selametlik dilimin sinar. Selametlik dilimin sinar. Selametlik dilimin sinar. Татарстанның ат қазанған артисті Riyaz Fasihov. Бик зур рәхмәт шундый матур җырларыгызга. Гафу итегез инде, мин теге авыл малае Казан арты чәчәкте алып килергә онытканмын. Алла бирсә 55 яшегезгә. Ұятсыз.
Минем ромашкалар үсми шул. Көпме күчтән эш бирде сиңа Менә юбилей. уялып торам, хәзер чыгып алып булса да керәм Алла бирсә. Исәнлек, саулык, сәламәтлек сезгә. Уңышлар. Флюр апа, бик зур рәхмәт. Раяз. Без матур җырлар язган. Бик зур рәхмәт, Флюр апа. Җырны да махсус сайлаган, сәламәтлек телим мин сиңа. Һәм инде үзе дә актан киенеп чыккан. Врачлар киемендә киенеп чыктым бит. Шуңа сәламәтлек телим дип. Шуңа күрә барыгызга исәнлек, саулык, сәламәтлек. Тагын да күрешергә насыйп булсын. Бик зур рәхмәт. Сау булыгыз. Раяз Фасихов. Талантлы җырчыларыбызның берсе. Бик зур рәхмәт. Флюр апа, менә сезнең өр-яңа китабыгызда шундый минем ампулуга туры килә торган берничә шигырь бар. Һәм шуларның берсе, иң яраткан темаларымның берсе, Тещага кунакка кайттым. Эшемнән эт булып аргач, көннәр алып берничә, Тещага кунакка кайттым, ял итәрмен дип кичә. Балкып китте теща йөзе, шәен куйды, ит пешә, тиз генә табын җәелде, өстәлгә менде шешә. Аша кияү ди миңа, бик вакытлы кайткансың, эшең муеннан булса да кайту җаен тапкансың. Мин дә ял итеп китәрсең, бераз хезмәт итәрсең, түбәне алыштырырсың, мунчаны да сүтәрсең. Түбәдән һаман су үтә, кайтып карамыйсың бит. Улларымның вакыты юк, буларны син эшләп кит. Мунчада күптән искирде, ләүкәсенә менгәндә бер кырый кылтайда килеп төшә мидәнгә. Яңасын салырга иде, аны да син эшләрсең, үзең белеп кыт кайсына җитештерсең төштән соң. Әле бит мин бу көндә гектарлап бәрәңгем бар. Вакытыда килеп җитте, аларны да казып ал. Үзегезгә алып китәрсең, бер-ике капчык базарда бәрәңге кыйммәт, сезгә мин юмарт карчык. Бу сүзләрдән кул калтырап түгелеп китте шәем, итен дә ашый алмадым, эчмәдем хәтта мәен. Бираздан аңыма килеп булай дидем тещага, мин бит узакка кайтмадым, бүген үк чыгык чабам. Түбәңне ямармын хәзер, узак эш дип санамыйм. 3 улың бар, бу эшләр ник алар карамый? Миңа гына гел үясең бөтен мәшәкатыңны, бер үзең һаман шигеләм, күрмим шәфкатыңны. Хәлең белдем, үзең күрдем, эшемнең тыгыз чагы, бәлки килеп тә китәрмен 1-2 елдан тагын. Инде теща аптырады минем әйткән сүземә, түбә япкач китеп бардым, еш күренмәскә дип, улларыннан якын күреп, бар эшен миңа йөкләткән шушы теща күзенә. Флюр Тарханова. Хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле юбилярыбыз, һәм бик рәхәтләнеп сәхнәбез түренә Камал театрының әйдәп баручы карифеларыннан берсе, Татарстанның халык артисты Хәлим Җәләй сәхнәбез түрендә. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Хәерле кич, hürmetli юбилярыбыз Флюр Тарханова. Мөхтәрәм җәмәгать, менә без бүген бик матур, бик күркәм кичәдә. Килгәнегезгә бик зур рәхмәт. Шатланып килдем. Бик матур кичәдә катнашабыз. Бүген халкыбызның яраткан шагыйрәсе, язучысы Флюр ханым Тарханованың иҗат бәйрәме, аның юбилее. Флюр ханым, мин сезне бу улуг бәйрәмегез белән сезнең иҗатыгызга гашыйк кеше буларак ихлас күңелемнән сезне бу бәйрәм белән котлыйм. Сезгә киләчәктә зур иҗади уңышлар, сәламәтлек телим. Әле миңа кадәр күпме теләк әйтелде, һәм миннән соң күпме әйтеләчәк. Мин аларның барысына да ихлас күңелемнән кушылам. Сәламәт булыгыз, каләмегез бер качан тутыкмасын, һәм тагын бусын бигрәк тә басым ясап әйтәм, һаман шулай шибәр булыгыз, яшь булыгыз. Менә без бүген Флюр ханымны шагыйрә буларак әйттек, шигырьләрен укыдык. Әле бит ул бик оста, бик талантлы, проза өлкәсендә дә эшли. Хәзер шуның бер хикәясен тәкъдим итәм. Безнең әтинең өлкән абыйларының берсен, Нурулла абзыйны
біз біздің нәсілінің бала шағалары яш бабай деп үйрейдік. Не үшін яш бабай? Чөнки минем әти ягыннан да, әни ягыннан да бабайларым күп, һәм алар бөтенесе яшькә олораклар. Менә шул үзе яш, үзе бабайны біз бик тә ярата идек. Ул да безне бик ярата иде. Мине башкаларга караганда, мин уйлыйм, күбрәк ярата иде дип, әллә ялгышам, әллә шулай тоелды гынамы? Менә шул яшь бабам җигет вакытта бик тә гайрәтле, бик тә актив булган. Үзенең ата-анасы әле колхозга кирмәгән булса да, бөтен авылны колхозга кирергә өндәп актив рәвештә катнашып йөргән. Менә шул бабамның кул язмаларын, хатирәләрен, истәрекләрен укып чыккач, мин аның кайберләрен хикая итеп язарга булдым. Хәзер мин сезгә шул хикаяләрнең берсен тәкъдим итәм. Яшь бабайның хатирәләреннән берсе. Ул Калдун дип атала. Безнең Чистай каласыннан еракта түгел Крутая гора дигән бер авыл бар. Шул авылга эшкә баргач, ниндидер сәбәп белән ул авылда кунарга калырга туры килде. Һәм без фатирга кирдек. Кичкә табан ашханәгә барып тамакны туйрып кайттык та фатирыбызга борылып кайттык. Без дигәнебез бишәү. Икесе Чистайдан, берсе Алексеевскийдан, берсе мин һәм үзен Ян Карлович дип таныштырган урыс кешесе иде. Үзен ул урыс кешесе дисә дә, аның йөзенә карап, кайсы милләттән икәнен чамаларга була иде. Без фатирга кайтып урнашкач, сүз ярә сүз китеп, үзебезнең баштан үскән кайбер хәлләрне сөйли башладык. Шул вакыт Ян Карлович әйтеп куйды. Җегетләр, әгәр дә тыңласагыз, мин сезгә суеверие турында сөйләр идем. Менә сез татарларда ул җин хурафатка, җин юк-барга ышану бар бит инде. Бар. Безнең урыста да җитәрлек. Ә менә украиннарда ул инде әйтеп бетергесез. Хахылларны әйтүем. Әле минем җегет чак иде. Украинаның бер шәһәрендә заводта эшлибез. Ә безнең тора торган җиребез шушы заводтан ерак түгел бер авылда иде. Көн сайын шул авылга кайтып, китеп йөрибез. Бер көнне иптәшем белән килә идек. Авылның бер өеннән өйрелеп бер төркем кеше йөгереп чыкты. Башта ирләр, аннары хатыннар, нәрсәдер аптыраганнар, сүз әйтә алмыйлар. Без инде бу нәрсә булды икән дип, алар янына бардык. Нәрсә булды дип сорыйбыз. Алар бер сүз әйтә алмыйлар, аптыраганнар. Шунда берсе кыюлыгын җыеп, менә бу күрше йортта кичә бер карчык вафат булган иде. Бүген хәлләрен белергә бардык. Кирсәк, әлеге карчык әледән әле башын селкетеп куя ди. Нәрсә булыр бу? Нәрсә икән бу дип без иптәш белән кызыксынып бу өйгә кирдек. Тегеләр безнең арттан иярделәр. Чынлап та әлеге карчык яткан җиреннән башын кыймылдатып ала иде. Нәрсә булыр бу? Картны ул авылдагы гадәт буенча сабанга, ягъни кәфенгә төреп, пишмакка каратып, башын пишмакка каратып сузып салганнар. Пишмакта тәре һәм икона тора. Аны әйткәнемчә кәфенгә сөргәннәр. Мин җентекләп карый башлагач, бу хатынны, бу карчыкны сузып салган ятакның астына утыра торган казны урнаштырганнар икән. Бу карчыкның башын бәйләгән кәфеннең очы теге казның нәкъ оясы турысына төшеп тора икән. Каз үзенең томшыгы белән тик тора бит инде. Тегене эләктереп тарта да. Эләктереп тарта икән. Шул вакыт карчыкның башы селкенеп ала икән. Мин моның нәрсә икәнен сизеп, тиз генә әлеге кәфеннең очын күтәреп, кирәкле җиргә кыстырып куйдым. Өйнең уртасына чыктым, һәм халыкка карап, тавыш белән, теге карчыкка төбәлеп, бармагымны селкеп, тик ят дидем. Моннан соң селкенәсе булма, шаярма. Менә хәзер селкенмәс инде дидем дә, иптәшемне алып өйдән чыгып киттек. Чынлап та, без чыгып китүгә карчыкның башы селкенүдән туктаган. Икенче көнне һич көтелмәгән хәл. Урамда бер кеше безнең белән исәнләшми.
Кеш білән іштан қайтып жуынға шиста киімдеріне киіп, ешкілер жиыла тұрған жерге ойынға деп барсам, бір кіші де біздің янға келмей. Кеше шундай хабар таралған болған екен. Имеш Ян Карлович Колдун, әттіге қаршы қиса, оның әйткенлерін өтеп бара тұрған дейтмей екен. Бірсі де біздің білән бірге тілемей. Бұл әлі бір хал. Әлі мені алда тағында қатарырақ сюрприз күтіп тұрайды. Әйткенімше, біздің заводтан ауылға қайтып бері тұрған жолымыз зират аша өте. Әбір күнні меңа түнгі сменаға шығарға туры келді. Кештен бек, яман бек, қаты яңғыр яуып, бүтін және пішіраты бітірді. Мен ішке барыға шықтым. Шул сұқмақтан келем, қараңғы бетінде бір нәрсе көрінмей. Гүнах шымлығына қаршы елінің ортасына қабір қазып қойғанlar. Шул қабір турысына жеткәш мен бір нәрсе көрмесе тайып әрекет қабірге түсіп кеттім. Тайғақ, шырақ, шығып болмай, үрмәләп қабірден шықмақшы болам, яңадан кері шуып түшем. Шықмақшы болам, яңадан шуып түшем. Менің бүтін бетім, башым, үстім қып-қызыл балшыққа боялы бітті. Я, құдам айтам, енді нешілерге шу уақыт соқмақтан сөйлешіп келуші екі кіші көрінді. Мен шатлығымнан, жігітлер, зинхар меңа қабірден шығарға рұқсат ярдам етіңіз деп қышқырып жібердім. Тігілер тоқтадылар, бұрылып қарадылар, менің қияфәтіні көргәс, шырайлап қышқыра зираттан шығып кеттілер, қостылар. Ах, мен айтам, нәрсәшілерге, не жыларға, не күлерге білмейм. Яры менің бақытке, қолына фонар тұтқан зират сақшысы білән бірінші кіші келіп, мені қабірден шығардылар. Мен қабірден шығуын шықтым. Әмі екінші күнні ауылда тағында қатәрі қабар таралған имеш Ян Карлович түннәрін зиратқа барып, қабірге түсіп, мәйітлер білән сөйлешіп бере екен. Шоң білән меңа ауылда күн бітті. Кеш білән ойынға шықмай башладым. Шулай да бір күнні іштен қайтқаннан соң, ұрыс айтмеші бұла не бұла, кейіндім, жуындым да, қызлар көңіл аша тұрған жерге, бейген жерге бардым. Әлі мен барсам, қызлар бейерге тұтынған ғына, мен бір шибәрірәге янына барып, аны бейерге шақырдым, шында ол башын көтеріп, қарады, мені көрді де, артына бұрылып шаба башлады. Мен аның артынан, қараны, әгер бұлай қыланса, мен сені табаның білән ортқа таба жері тұрған етем, біл шуны, деп қышқырып қалдым. Қыз ол арада көзден юққа шықты, мен де бәк көңілсізданып ема қайтып кеттім. Екінші күнні, ертен ұйқыдан тұрғанда, ұйқыдан тұрдым ғына, есіктен бір қолына 3 литрлі бидон білән самогон, бір қолына күбәсәсі білән іштік тұтқан қыздың атасы келіп кірді. Келіп те кірді, менің аяғым алдында тізленді де. Ян Карлович, зинхар үшін деп айтам, менің қызымны қарап етме, әлі ол еш, әлі оның кеуге шығасы бар. Нешегенде ол ортқа жүрі тұрған башы біле кеуге шықсын. Зинхар қарап етме, әне көштен әшілер дейді де, менің аяғымды құшақлап жылай да башлады. Мен қатыны тыншыландырдым, көтеріп аяғына бастырдым, қызға зиян ішлемеске ант етіп, аны ұзатып қалдым. Шулай етіп, бұл ауылда меңа күн бітті. Мен сихірші Колдун болып қалдым. Мұндайын ешәрлік жоқ еді. Шунан соң мен ішімді ташлап, башқа жерге шығып кеттім. Һәм міне сіздің Шистайға қайтып орнаштым. Біз Ян Карловичтің сөйлегеніне рахатланып тыңладық. Һәм аның бұл көңілді хикаясы үшін рахматыбызны айтып, орындарымызға таралдық. Рахмат еттілер. Татарстанның халық артисті Халим Жалай. Халим Жалай. Флөр апа, сізді құтларға тағында бір халық артистін сәхнәбіз түріне шақырам. Арша егеті Татарстанның халық артисті Рүстем Закиров.
Üzülülerine tübe karadı Siyüğünü sunduğu anılarım Tüm evdeki sikler gitse de Yüreğimini aşağı alamadım Üzülerine tağın varayım şu Şanlarım aşağı alayım şu Hukkının ağına düşürme Mutların dağına düşürme Yüzlerine tağın varayım şu Şanlarım aşağı alayım şu Hukkının ağına düşürme Mutların dağına düşürme Yüzlerinde ömür anısı Mallarda bitmini yazılısı Anlatılıp gidip şiddetlerge Karıyı görmekte yalnızsı Yüzlerine dağın arayayım şu Şanlarım aşağı alayım şu Hukkının ağına düşürme Mutlar dağına düşürme Yüzlerin gitsina arılar Yürek hislerimini varlılar Görmeysen bütün kışılarım Sen ağından ip sayırlar Yüzlerine dağın arayayım şu Şanlarım aşağı alayım şu Hukkının ağına düşürme Mutların dağına düşürme Yüzlerine dağın arayayım şu Şanlarım aşağı alayım şu Hukkının ağına düşürme Mutların dağına düşürme Hukkının ağına düşürme Mutların dağına düşürme Mutların dağına düşürme Rüstem Zakirov. Şiber kişiydi bizning ati, zangар ko'zli, g'urur bir mishar. Ni qizg'anish, endi nice yillar qabr üstlerinde jelisa. Flora Tarxanovanың гармон турындагы шигъри юлларына Абдуразак Мингалиев ки язган һәм бу шигъри юллар аның әтисенә багышланган. Инде сәхнәбез түрендә шушы җырны башкарыр өчен эстрадабызның талантлы җырчысы Люция Мусинаны чакырам. Люция Мусина. Östürüp oynap dünüge taratты Senin küylerine ber garmon Üsek bağırga düş
Өшіп шул шақыны Ағылды ұрығып сихримым Тоқтағармын жетті ойнама Көңіллерге солыдың мәң яра Юқсын олардан оқан көз ешім Әрінің үстер бәғірге тама Түнгі ұрамға ятқан шушымың Қайтарды мені еш жаққа Тыйылып қына қушылып сиңа Жырлы идім мен қой шақта Тоқтағармын жетті ойнама Көңіллерге солыдың мәң яра Юқсын олардан оқан көз ешім Әрінің үстеп бәғірге тама Oldu gülerim, yürek sirlerim Soyurar garmunun diline Soğuk jırlarım, üzülüp oynalım Unutulmuy eli bugünde Toқтағармын жетті ойнама Көңіллерге солыдың мәң яра Юқсын олардан оқан көз ешім Әрінің үстер бәғірге тама Тоқтағармын жетті ойнама Көңіллерге солыдың мәң яра Юқсын олардан оқан көз ешім Әрінің үстер бәғірге тама Әрінің үстер бәғірге тама Люксия Мусина. Флюра рахмет етегіз. Флюра апа, сізні юбилейіңіз білән шын көңілімнен, шын көңілімізден Рүстем белән құтлыйбыз. Сіздің мәхәббәт шагыйрәсе икәнебезне біліп, шушы цикламен деген мәхәббәт гүлен сізге бүләк итәбез. Бик зур рәхмәт матур шигырьләрегез өчен, Флюра апа. Рахмат, Люксия. Исәнлек, саулык, озын гомер сезгә. Зор рахмат. Зор рахмат. Флюра апа. Шын көңілдән құтлыйбыз. Рахмат, Люксия, рахмат. Ох, Раяз Фасыйхов шәшәк алып килгән.
Сүзіңді тұрасың екеніне кәш, афарин. Флер апа, рахим етігіз. Мұндарақ келігіз әлі. Мына Рүстем Закиров белән Люция Мусина шулай ук ирле хатынны бит инде, алар да безнең кебек шулай гел парлашып йөрергә яраталар. Бер җирдән дә шулай үзләре генә йөрмиләр. Ә менә хәзер бик шатлыклы, күркәм, матур мизгелләр. Чөнки сез һәр вакытта да үзегезнең туган төбәгегез, туган нигез, туган авылыгыз, авылдашларыгыз белән горурланып яшисең. Һәм инде һәр вакытта да шигъри юлларда язган әсәрләрдә ул геройлар сезнең якташлар, авылдашлар, туганнар. Һәм мин бик рәхәтләнеп сәхнәбез түренә якташларыгызны, чистайлыларны чакырам, җәмәгать. Рәхим итеп, сәхнә түренә рәхим итегез. Чистай, якташлар җәмгыяте. Сүзне район башкарма комитеты рәисе урынбасары Госман Әнвәр улы Набиуллинга бирәбез. Рәхим итегез. Alkışlar, hürmetli dostlar. Hürmetli Flora Hanım, kadirli dostlar, 1976 yıl, 40 yıl elek. Яңа гына институтта пішіп, үлгіріп, әзірленіп шыққан еш гаиле Яшүрмә ауылына келіп түшә. Укытучылар бұлар келелер инде. Һәм шушында эшли башлыйлар. Шушыларның берсен ир затын анда тәрбияче завуч итеп билгеләп куялар. Һәм шул вакытта ул кеше нәрсә кая барырга, нишләргә икәнлеген белмичә аптырый. Балаларны тәрбияләргә кирәк, балаларга чаралар күрсәтергә кирәк, балаларны оештырырга кирәк. Шул вакытта анарга ярдәмгә олырак кына бер кеше баянын тартып, улым, бер дә борчылма, без аны бөтенсен оештырабыз ди. Ул яшь кеше факир. Мин идем. Ал сүзләрне әйтүче безнең Тарханов абый иде. Ни өчен Тарханов абый дип әйтәм? Миңа кадәр дә аны миннән соң да шулай дип йөрттеләр. Габдрахман абый дип түгел, Тарханов абый дип. Ни өчен булганлыгын бәлкем сез белә торгансыздыр. Менә шушы Тарханов абый белән шушы елдан башлап танышып китеп, аның белән матур гына эшләп, ул без яшьләрне өйрәтеп, шуннан соң гына Флора ханым һәм тагында 9 егет һәм кызларны билеп, аларның шул кадәр затлы семьядан булып. Анда ул нидә семьяда башка төрле бала тәрбияләнергә дә мөмкин түгел. Чөнки Тарханов абыйның үз балаларына түгел, бүтән балаларга шул кадәр хөрмәтле, шул кадәр ягымлы, шул кадәр ярдәмчил булуына шаккатырлык иде. Баянда уйнасынмы, балалайкада уйнасынмы, төрле уен коралларында уйнасынмы, ул авыл өчен, ул вакытта университет, консерваторий һәм башкаларны әйтер идем. Шуңа күрә. Ал укытулар турында сүз дә әйтмим иде. Безнең өчен авыл өчен бит мәшгульлекләр бик кадерле иде. Шуңа күрә, кадерле дуслар, хөрмәтле Флора ханым, менә шушы вакыттан башланып киткән дуслык, танышлык безне аннан соң да дәвам итте. Бүгенге көндә дә шаулап без сезнең белән аралашабыз. Тәрбияләүдә әтисе генә түгел, менә хәзер инде кызы да бик нык безгә ярдәм итә. Мин мәгариф бүлеге мөдире буларак еш кына анарга дәшәм, аны чакырам, ул шатланып кайта, балалар белән зур чаралар уздырабыз. Менә бу бәйрәм бүгенге без монда шатланып, горурланып утырабыз. Шушындай башкаларыбызда шундай чараның булуына һәм баруына. Ә без инде аны быел узган уку елында ук балалар белән шулай итеп бик матурлап уздырдык. Һәм ул балаларны тыңлап, аларга матур-матур бүләкләр биреп, балалар шушыны бик нык, ничек дип әйтим, шатланып һәм горурланып тордылар менә шунарга. Һәм ул еш була безнең Газиз Хаки исемендәге безнең фәнни
конференцияларыбыз була, шуларга чакырабыз, һәм башкалар. Шуңа күрә Гаязыкскаки эшеп, 2 яшермә авылында 2 Советлар Союзы героен үстерген, шушы суны эшеп үскән Флёра ханым да башка төрле була алмый. Шуңа күрә без аны күп кырлы, күп яктан танылган кеше буларак беләбез һәм баш иеп сезгә зур рәхмәтемне, үземнең рәхмәтемне белдерәсем килә. Шул вакытта хакимият башлыгы безнең рәхмәт хатларын әйтеп бетермәдем без балалар белән түгел, аннан соң бит инде шәһәр күләмендә зур иттереп әле аның туган көнендә юбилеен уздырдык, халык җыелды, шактый күп зур залыбызда. Минемчә, начар булмады, бик матур булды. Шуңа күрә безгә бик шады. Менә инде хәзер бүген башкалабызда. Тагын бер кат, аның өчен бит күз кирәк әле менә. Бер генә минут. Флора апа күзлексез укый. Ул бит яшь кеше, минем кебек түгел. Выражаем благодарность Тархановой Флёре Абдрахмановне, заслуженному деятелю искусства Республики Татарстан, кандидату филологических наук, лауреату премии имени Гаязыкскаки, поэтессе, прозаику, переводчику, автора популярных песен «Наши землячки». За популяризацию и пропаганду национальной и краеведческой литературы, плодотворную поэтическую деятельность, большой вклад в дело духовно-нравственного воспитания чистопольцев. От всей души желаю крепкого здоровья, неиссякаемой энергии, счастья, мира, радости, благополучия вам и вашим близким. Глава Чистопольского муниципального района Иванов Дмитрий Александрович. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Шундый рәхмәт хаты безнең исемнән дә. Бик зур рәхмәт. Чистайларга алкышлар. Рәхмәт. Гафу итегез, мин бәлки вакытсыз чыкканымдыр, шулай да инде. Флёра ханымны хөрмәт итеп, бүгенге аның кичәсенә килдек. Без инде аны май айында, туган көннәрендә, Чистай шәһәрендә олылап, хөрмәт итеп, кытлаган идек. Менә хәзер дә без аның иҗатына гел мәхәббәттә булып инде, аны яратып, аның матурлыгына, бүтән шул иҗат матурлыгына сыкланып килдек. Сезне тагын бер тапкыр котлыйбыз. Үзегезнең эшегез белән, иҗатыгыз белән һәр вакытта да уңышлар сезгә телибез. Исәнлек, саулык, бәхетле булыгыз. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Зур рәхмәт егетләр, зур рәхмәт, зур рәхмәт, зур рәхмәт. Чистайлар, шәшәк, гөлләмәләрем. Тапшырырга менгәннәр сәхнә бүләренә әйдәгез. Эй Наиләпа, рәхмәт. Зур рәхмәт, зур рәхмәт, зур рәхмәт, зур рәхмәт, рәхмәт. Флора апамызны якын дустым Наилә ханымнан алып куям, ярыймы? Күрдегез? Бер сүз әйтсен. Петербургтан кайткан конакларыбыз икән. Шуңа күрә матур итеп теләкләр сездән. Исәннәрмесез? Флора ханым, шундай бәйрәм, түгәрәк бәйрәмегез белән бик чын күңелдән котлыйбыз. Петербургтан без ТНВ планета каналларына тапшыруларны карайдыр сезнең турында. Бүтән эшләрне ташлап йөгереп керәдек игә. Карап бетерәдер идек. Инде хәзер танышырга насыйп булды. Рәхмәт. Менә җәмәгатем Луиза янымда. Казанда яшәйм, мин үзем Петербургтан, без бергә хәзер семья, гаиләбез, шулай. Бик горурланабыз сезнең белән. Шуңа күрә кыска гына әйтим, бер шигырьчыдан сорадым, мен әйтәм, сезнең арада ничек Флёра Тарханова әйтәм санала. Ул әйтә, бик күп язучылар бар иде ди. Язып карадылар аның язган темасына ди. Берсенеке дә барып чыкмый шулай ди, матур ди. Менә шуның өчен сезгә бик зур рәхмәт. Бу инде нәрсә дип атала? Бу уникум самородок дип атала инде. Мен татарча белмим самородокны. Алтын кисәге. Горурланабыз сезнең белән. Только сезне җырлыйсыз да, сез бийсез дә, шигырь дә язасыз. Шуңа күрә теге китап бар бит, Гинесса. Шунда гына язарга калды. Шулай бит.
Зор рәхмәт. Исәнлек, саулык, сәламәтлек. Келгенігіз үшін, қанығыз үшін. Мен де бір екі сөз өтем. Мен өзім орта теген әлден. Яш вақытта әтеге қайттым да мәйтем мен яшүрме қызы білен таныштым. Бек әйбәт еткенсің қызымды, яшүрмелілер ақыллылар, алар байларды. Шуңа күрә ақыллы достым Җәүһәрия белән гомер буе таныш без. Менә аның хакында Флора ханым белән Габдрахман Илдус Габдрахманович мин Мәскәүдә Полпреццда туган абый кебек каршылайдым. Барыгыз да исән сау булыгыз. Сезне күрүгә без бик шат. Бик зур рәхмәт. Петербургта яшәүче татарларыбызга сәлам әйтегез. Рәхмәт. Исәм сапа җаным. Микрофон bir-iki генә кәлимә бирмим, тотып кына торам, яме сез әйтегез. Олы Тархан кызы мин. Олы Тархандагы һәр бер кеше Тарханнар Болгарларның затлы кешесе. Менә шуның өчен Тарханова фамилиясе бик затлы. Исем алып бара, менә ялгышып киттем. Бүләк итәм сиңа. Ай рәхмәт. Менә җәмәгать, безнең татар ханымнары шундый затлы шул. Рәхмәт апа җаным, рәхмәт. Узатып куйым әле. Әкреңне ярыймы? Әкреңне. Рәхмәт. Әйбәт тотам апа җаным, борчылма. Безнең татарда гына кунакны капкадан чыгып киткәнче узатып куялар. Кире борылып кермәсен өчен. Шаярып кына әйтәм. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар, Илдар Камил улы Сәгъдәшин залдамы? Юктыр. Шуңа күрә ярар, бәлки соңрак килер. Бүген бит ял көне, төрле мәшәкатьләр бар. Әмма дә ләкин килгән кунакларыбыз бар. Беләсезме? Бер балачакны искә төшереп, Флора апа, Курчак театры вәкилләре сәхнәбез түренә чакырыйк әле. Көчле алкышлар астында. Безнең яраткан, өмән балалар гына түгел, үзебездә хөрмәт иткән яраткан Курчак театры вәкилләре, чөнки Флора апаны алар яраталар, сирен шишәрләр, әйтерләр, рәхим итегез кызлар. Хөрмәтле Флора ханым. Туган көн ул, кеше язы. Күзләре сынга калсын. Сезнең өчен киләчәктә шатлыклы көннәр яссын. Бәхет белән шатлык кышы сезнең янда йөрсеннәр. 100 яшьлек урны яуларга йөрәккә көч бирсеннәр дигән изге теләкләр белән менә без Гүзәл Рашидовна белән һәм барча Әкият Татар дәүләт Курчак театры исеменнән сезне олуг юбилейгыз белән котлыйбыз. Әлбәттә, дөньяда иң кадерле нәрсә без сезгә исәнлек, саулык һәм иҗади уңышлар теләп калабыз. Бик зур рәхмәт кызлар. Курчак театры минем балалар өчен язган «Үч кауры» дигән әкиятемне спектакль итеп куйды. Бүтән районнарга чыгып, балаларга күрсәтеп йөрде. Шуның өчен мин аларга мең рәхмәтле. Үзегезгә рәхмәт, Флора апа, шундый матур балалар өчен әкият язган өчен. Бик зур рәхмәт, күчтәнәчне бирдем. Хәмитле дуслар, көчле алкышлар белән сәхнәбез түренә менә Әкият Курчак театрыннан килгән вәкилләребез матур теләкләрен җиткерделәр. Һәм инде балаларның сәхнәдә булуы безнең өчен зур бәхет. Алкышлап каршылык сәхнәдә 25-нче татар гимназиясе балалары. Җәйге кояш. Кояш бигрәп шәп кыздыра, бирәгенә кирәкне. Бөтен җирем шырсы булды, мунчасы да кирәкми. Көн озын кояшта йөреп, чуен кебек каралдым. Кичен өйгә кайтып керсәм, бәлеш кебек таралдым. Гәүдәмне һич алмыйм, башым ут булып яна. Әни әйтә, сиңа бүген кояш сүккән бит була.
Бәрәш, қолсыз қияшның да бар мекен не тұқмағы. Алайса ник сізмәдім соң, мені тұтып тұқмағын. Бұлай бұлғаш қолы бардыр, аяғы да бар мекен. Хаман аптырап отырам, не білән сұққан екен. Әллә сіз біләсіз ме? Аңлатып берәсіз ме? Хәйләкәр бір пәсием бар, қара бұрын Нәфисе, келіп аяққа сылана. Мәктәптен қойттым исе, миңа иқтибар итсін дип, тигремдә бірғалана. Сағынуын білдіргендей тоқтаусыз сырпалана. Шулай еріп орғаннан сын, шитке барып отыра. Қолыма алғанны күтіп, көзіме қарап тұра. Шонды яғымлы пәсием исемләре Нәфисе, егіріп келіп қаршы ала, ишіктен кірдім исе. Bir gün çıksam al bakşağa, sirinler şeşek atkan. Şunday temli huş hislerin tireyünge taratkan. Şeşek atkanı yok idi, haman üstte de üstte. Kine taş yapraklarına kızaksınıp güç düştü. Birisinin 3 taş yaprağı, ikincisinin 4'lü. Emine bunluk matur, çünkü yaprağı vişli. Vişli bəxet birediler. Şuna vişlisin jeydim. Min de bəxetli bulayım deyip, alarını aşap koydum. Vay rahmat balalar. 20. Tatar gimnaziyası okuşuları. Bana cemaat bu balalar bulganda Tatar tili yaşı Allah bir bulsa. Saf Tatarşa maturiti Flerapa'nın şiirin nindi maturiti ustasıyla. Rahmat balalar. Yaxşı oqığız, eybət oqığız, akıllı bulığız, tertipli bulığız. Tatar tilini unutmağız. Hürmetli dostlar, şimdi de Flora Abdurrahmanovna sizin icatınız turunda yazışılarının, kollegalarınızın aytgan fikirleri, tanqid sözleri, kengaşları her daim jurnal, gazete betlerinde basılıp tura. Hemen bir tafsillep tanılgan şair Zülfet, sizin de yaratkan şairiniz, sizin turda Meydan jurnalında bulay deyip yazgan idi. Şaire koşaklarda okuşusun siskendirge yarata. Bu şaire bizge bütünlüğü kütülmegen tesiratlar her vakitte da khas. Üstlerine olalarını kişiye matur edip jitkire de bile. Ulğuna da tugil, bırıngı dostanlarımızını iske düşürülük yollar var onun kitaplarında diyen. Eli köpten tugilgine Kazan otlarında basılıp çıkan yazışı Profesör Fuat Galimullin hem şulayıq sizden icatınız turunda aytgan sözlerine de göz salaygalı. Flora Hanım'ın turmuşunda ayrılmaz yoldaşı var. Ул да болса көңілінде туған ярату, нәфрәтләну, шатлану, борчылу, матурлыкка соклану, ямсыз күренешләргә әрнү, төрле хәлләргә битараф кала алмау, барысында уй хисләр аша үткәреп, аларның асылын ачу. Бик матур сүзләр. Сезнең иҗатыгызны, сезнең шигырьләрегезне укыган тамашачылар алар инде чыннан да сезнең иҗатны яраталар, хөрмәт итәләр. Чөнки сезнең шигъри юлларыгызда да, кыска гына шигырьләрегездә дә күпме тарих, күпме хис, күпме ярату, яшьлек, гомән, менә әлеге әйткән сүзләр, нәкъ мин әйткән сүзләр. Һәм мин нәрсә әйтәсем килә? Менә бүген зал тулы тамашачы сезнең иҗатыгызны хөрмәт иткән. Һәм инде сезнең мин беренче концерт башында, шушы юбилей кичәсенең башында әйткәнем, сез башка журналистлардан, башка язучылардан аермалар буларак, сез Язучылар союзы агзасы да, журналистлар союзы агзасы да. Кайсы чакырга да белмим, әмма дә ләкин Язучылар союзы агзасы булугы сезгә кадерлерәктер. Шулай бит, чөнки залда, хөрмәтле дуслар, Язучылар берлеге рәисенең урынбасары, танылган шагыйрь Рамис Айбат, рәхим итегез сәхнәгә. Hemen şulayıq, bütün dünya Tatar Kongresi karşında işlep gülüşü Akkalfak uyuşmasının da yetekçisini çakıram. Kadriye Reisovna, sizi de sahnemiz turuna çakıramız. Rahim etiniz. Hayırlı kiş, hürmetli tamaşaçılar, edebiyat suyucular, hayırlı kiş, hürmetli Flora Hanım.
Үлеп гашыйк булсаң икән, ак кирмән кырсаң икән, шул кирмәнне ямләп бизәп, ханәккә булсаң икән, дип язасыз Флюра ханым үзегезнең бер шигырыгызда. Сез чынлап та әлеге хыялыгызга ирештегез. Сез әлеге хыялыгызга иҗатыгыз белән ирештегез. Сез үзегезнең иҗатыгызның ак кирмәнен кырдыгыз. Һәм сез шушы ак кирмән эчендә гүзәл бер талантлы ханәкә, ханбикә. Әйе, Флюра ханым, әллә инде яз айында матур, яз айында тугангамы, ул яз айының бүтән матурлыкларын да әйтерсеңлә үзенә җыйган. Ул гүзәллек, матурлык, хатын-кызларга гына хас булган назлылык. Сез үзегезгә бүтән матурлыкларын да туплагансыз, Флюра ханым. Флюра ханым ул инде бала чакта ук гадәти сөйләшкәндә дә рифмалашып кына сөйләшкән. Ул инде бала чактан, тумыштан ук шагыйрә. Һәм менә ул бала чактан ук шигырьләр яза башласа да, нишләптер шигырияткә ул үзенең китапларын сыңлабрак кына чыгарды. Ләкин иҗатка сыңлабрак килсә дә, ул бик нәтиҗәле эшләде, һәм инде бүген ул 26 китап авторы. Һәм ул бер үк вакытта 5 жанрда эшләү белән дә безне гаҗәпләндерә, сыкландыра. Инде иҗатка килгәндә гаҗәпләнерлек тә түгел, чөнки аның әнисе дә шигырьләр язган. Ялгышмасам, аның бер бәйләм шигырьләре матбугатта да басылып чыккан иде. Аның әбисе дә шигырьләр иҗат иткән. Инде аның шундый талантлы иҗатка мөкиббән киткән гаиләдән булуы турында инде бүген сөйләделәр. Аның әтисенең балаларны, кызларны мандолинада уйнарга өйрәтүендә, ир балаларны мәктәптә гармунда уйнарга өйрәтүләре дә безне сыкландыра. Һәм Флюра ханым үзенең бер әңгәмәсендә мин балачакта актриса булырга хыялланган идем ди. Әгәр дә татар халкының үз дәүләте булып, үзенең киностудиясы булса, Флюра ханым һич шиксез киноактриса булыр иде. Һәм ул сәнгать юлын сайласа да, зур уңышларга ирешер иде дип уйлыйм. Флюра ханым, без менә барлык каләмдәшләрегез исеменнән Татарстан Язучылар берлеге, аның рәисе, танылган драматург Данил Салихов исеменнән сезгә иҗатыгызда уңышлар телибез. Һәм киләчәктә дә шушы үзегез тудырган, үзегез кырган иҗади ак кирмәнегездә халкыбызга тугрылыклы, намуслы хезмәт итәргә насыйп итсен. Һәм менә сезгә барлык каләмдәшләрегезнең теләкләре язылган шушы рәхмәт хатын кабул итеп алыгыз. Һәм менә безнең сез бит әле талантлы тәрҗемәче дә. Сез күренекле казак язучысы Рәхимҗан Атарбаевның Чыңгыз ханның күз яше дигән китабын тәрҗемә итте, татар теленә тәрҗемә иттегез. Аның Казакстанда презентациясендә дә катнаштыгыз. Шулай ук Гүзәл Яхинаның Зөләйха күзләрен ача дигән 250 битлек романын сез 2 ай эчендә тәрҗемә итеп нәшриятка тапшырдыгыз. Без сезнең шуның кадәрдә эшчән, тырыш булуыгызга сыкланабыз һәм үзебезнең рәхмәтләребезне белдерәбез. Менә безнең Габдулла Тукай да бит профессионал тәрҗемәгә
нигез салучыларының берсе дип язган иде безнең танылган шагыйрьбез Зиннур Мансуров. Һәм менә шуны искә алып, без сезгә Габдулла Тукайның энциклопедиясын бүләк итәргә булдык. Кабул итеп алыгыз. Сезгә уңышлар телибез. Сез bir һәр вакытта да язучылар берлегендә күрәбез. Сез язучылар берлегендәге стахана утырышларында, түгәрәк стәлләрдә катнашасыз, үзегезнең фикерләрегезне әйтәсез. Сез дә милләт гаме яшисез, милләт язмыш өчен борчылып, һәр вакыт җан атып яшисез. Шуның өчен дә шундый милләт гамле язучыбыз булганыгыз өчен дә сезгә бик зур рәхмәт. Рахмат. Рамис Аймат. Зур рахмат. Көчле алкышлар, шәшәк бәйләмнәре. Burası Mahfudur apa. Yaşlar yürüyüp күрә тора, сезгә авыр күтәрергә ярамый. Менә генә Рамис Әймәт тә әйтеп китте, шуннан да сез бик күп тәрҗемә белән шөгыльләнгән кеше. Флюр апаның Украин, Азербайҗан, Фарсы, Үзбәк, Балкар, Рус, Авар, Казак телләреннән бик күп әсәрләр тәрҗемә итүе, һәм инде алар барысы да матбугатта, китаплар булып басылып чыкты. Һәм инде шулай ук телгә алынды, иң күбе Казак теленнән шигырьләр һәм проза әсәрләре. Дөресме, Флюр апа? Һәм менә бүген, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле юбилярыбыз, сәхнәбез түренә көчле алкышлар астында Казакстаннан килгән ике кунагыбызны чакырабыз. Тауфик Кәримов һәм Рәхимҗан Атарбаев. Рәхим итегез. Килеп җитә алмадылармы? Гафу үтенәбез. Әмма ләкин аларның котлау сүзләрен без Алла биргән булса ирештеребез. Шуннан да җәмәгать бу хезмәт җиңелләрдән түгел, шуңа күрә Казак халкы Казакстанга барып, менә шу китапның презентациясын үткәргәнсез, сездән дә бәхетле кеше юк. Көчле алкышлар. Инде менә сезнең шигырьләргә бик күп кенә чит ил композиторлары да ки язган. Менә хәзер хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар, Кытайдан килгән кунагыбызны чакырыйк әле. Шуннан да сезнең сүзләргә иҗат ителгән композиторы Суртунның җир суы җыры, аны безнең Базарбай Викчантаев башкара. Көннәрем сагышлы үтәләр. Шамшыкыл Калдаяков. Авторларында яттан беләсез битеме? Алкышлап каршы алабыз. Базарбай Викчантаев. Assalamu alaykum. Xayrli kech.
Назарбай Викшантаев. Тағында бір яш талантты егетімізді шақырамыз. Шулай Флора Тарханов сөздеріне ижат етілген жыр. Рүстем Насибуллин, рахмет, Рүстем. Қытай композитор ижат еткен жыр. Жырға көмілген шитияқлар тартса да кел көңіліне, аяқ басуға ол жерге сағынам туған еліне. Гүлләрін көрсәм жерімнің, күйін күйләсәм елнің. Бәхеті менген шул шақта жеңермін мен өлімні. Güzel yarım, babam negіз құрған yar. Мұнға көмілген yarım, халқым тамыр жайған yar. Күшлі рухлы милләтім, тоғры yoldan кеткен yar. Халқыма шаныш, қызметте зор табыш, dinime tizanış, көклердегі балқыш, тілейм үшін yürekten, кетмәміз тілектен. Şiçirnin мұңы шақыра, безер көк бола күннің. Келіп көруге шул елге, сағынам менне күні. Ятларны бірді теңләмем, шәшкәлі туған елге. Келміріп сағынып қайдам, milli köyüme tilge. Tuğan yak güzel yağım, babam negіз құрған yağ. Мұнға көмілген yağım, халқым тамыр жайған yağ. Күшлі рухлы милләтім, тоғры yoldan кеткен yağ. Халқыма шаныш, қызметте зор табыш, dinime tizanış, көклердегі балқыш, тілейм мен шын yürekten, кетмәміз тілектен. Туған yak güzel yağым, babam negіз құрған yağ. Мұнға көмілген yağım, халқым тамыр жайған yağ. Күшлі рухлы милләтім, тоғры yoldan кеткен yağ. Халқыма шаныш, қызметте зор табыш, dinime tizanış, көклердегі балқыш, тілейм мен шын yürekten, кетмәміз тілектен, кетмәміз тілектен.
Rüstem Nasibulin, Nazarbay, Bikşentayev ham Flora Tarxanova. Rüstem Nasibulin, Nazarbay, Bikşentayev. Rahmat yigitlar, afarin. Flora, yaşlıkni bir isga tushirib, Orsha yoqlarına sayohat qilib qaytaylik hali. Orsha pedagogika kulliyati esingizga tushdimi? Aytag'izlar, hurmatli do'stlar, qishlar ostida sahna suruna Orshadan kelgan qo'noqlarimizni chaqiraylik. Bugungi direktorimiz Gulnora xonim, kulliyatimizning ham ilk direktori matematik o'qituvchisi Ilduz Abdurahmonova Sag'idiyev. Rahim etingiz sahna suruna. Chunki Flora Abdurahmon qizining yoshligi shu Orshada, shu kulliyatda o'tgan aytir so'zlaringiz da bordir. Rahim etingiz. Hürmetli iptaşlar, kaderli Flora Abdurahmanımna, mene biz Orsha Pedagogiya Abdullah To'qay ismindagi Orsha Pedagogiya kulliyatidan şatlanıp Flora Abdurahmanovnaning shunda chaqiruvi'n bilgach, yig'irib kelib yetdik. Mashinaga da o'tirmadik. Rahmat. Mana barıgızda yaxshi bilasiz. Her bir o'quv yurtining darajasi, doni onun o'quvchilarında. Flora Abdurahmanovna, singlim, biz sizning bilan g'ururlanamiz. Mana sizning barliq kitoblaringiz, barliq yozgan asarlaringiz bizda, kitobxonamizda. Onu yüzlerce studentlar o'qiylar, alar o'zlari tag'i o'qituvchi bo'lib ketib, har birisining yüzlerce o'quvchilari Flora Abdurahmonova Tarxanova turunda, onun ijodi turunda şidiler. Mana tilni saqlaw shunday yo'nalishda borarga tiyish ol iptaşlar. Men shulay deb aytam. Hem endi tag'i bir aybirni Flora Abdurahmonova sanib aytmisha qola olmayim. Mana menim o'zimda Flora Abdurahmonovnaning eng qadrli o'qituvchima, eng yaratgan o'qituvchima deb yozib bo'lak etgan kitoblari senim saqlana. Aytыңыз әле, o'qituvchi uchun shundan da zo'r bo'lak, shundan da zo'r baxt bo'la olamazsan. Rahmat senim. Chin ko'ngildan Javid uzoq sizlarga qo'shmadim mana. Shun ko'ngildan mana biz sizni pik yaratamiz, hurmat etamiz. Mana Flora Abdurahmonovna g'umri bo'yina Orsha pedagogiya o'zi o'qib chiqqan Orsha pedagogiya uchilichesine yordam qo'lin so'zib, uchrashuvlarga har vaqtda da kelib, Flora Abdurahmonovna, siz Rustam Nurg'aliyevga premier ministr vaqtida kirib pedagogika olib bo'lak etgan avtobus ala shu kunga xatirlaysizmi? Mana men uchun tag'inda zo'r rahmatlar. Hem mana biz sizni har vaqtda da o'zimizning o'quv yurtida, Orshabizda sog'inib, yaratib kutashakmiz. Keligiz, hem ali sizning ijodingizda mana bo'lgan bizning pedagogiya uchilichesine qarata zo'r ehtirom bilan yozilgan she'rlaringiz pedagogikaga bag'ishlangan. Sizni o'qitgan o'qituvchilaringizga bag'ishlangan she'rlaringiz Taratirib inatiskatcha Ilduz abi bulmin. Salaygatışlar. Til hem hesap derslerinde biz yazı idik hatta açışlar. Niçik şatlan bizim manga. Senim sizge en izgitliklerimiz tazalık, sağlık, yakınlarınızın jirek yılısını siyip, eli tağı da icat iterge, matur eserler tudururga, hem Orsha pedagogiya uchilichesini bir vaqtda da unutmasqa eng izgitliklar. Rahmat sizning bo'luvingiz uchun. Bek zo'r rahmat, Ilduz Abdurahmonovich.
Hürmetli Flora Abdurrahmanovna, İldüz Abdurrahmanovич әйткәннәргә өстәп, акабатлап тормыйм, бер генә нәрсә әйтәсем килә. Сез гомер буе үзегезне укыткан укытучыларны хөрмәт итеп яшәүгез белән бүгенге буын укытучыларга да, безнең студентларыбызга булачак укытучыларга да матур үрнәк, матур илге. Сезнең һәр кайтуыгыз безнең өчен зур шатлык. Чөнки сез бездә еш кунак буласыз, сагынып, укытучыларын сагынып, уку йортын сагынып, Флюра апа безгә еш кайта. Һәм без киләчәктә дә шушындый очрашулар күп булыр дип өметләнеп көтеп калабыз. Һәм менә бүгенге коллектив исеменнән, аның җитәкчесе директорыбыз Гөлнара Гарипова Гөлнара Фидаил кызы исеменнән сезне шушындый матур бәйрәмегез белән котлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Сезгә сәламәтлек, иҗат уңышлары һәм мул тормыш телибез. Без һәр вакыт сезне сагынып көтеп алабыз. Сез безгә бик зур тормыш тәҗрибәсе дә бирдегез. Хәзер без һәрбер этерне, һәрбер ноктаны кабат-кабат тикшереп эшләргә өйрәндек. Бик зур рәхмәт сезгә барсы өчен дә. Зур рәхмәт. Арша педагогия күллияте хезмәткәрләренә, җитәкчеләренә зур рәхмәт. Флюра апа, бүгенге көндә дә бу күллият белән илемтә üzülми, иҗади илемтә һаман да дәвам итә. Һәм менә хәзер тамашачыларыбызга шушы күллиятның музыка укытучысы Роза Мөхәддинова музыкасы, Флюра Тарханова сүзләре, ә инде җырны Татарстанның ат казанган артисты Рамил Миндияр белән итә. Алкышлап каршылабыз Рамил Миндияр. Әйтми калырмын бит куркам мин киткәндә әгәр яннарымда син булмасаң ничек чыдармы күрә алмый калдым бит еракта сине эзләп сәфәр чыгарма. Körmünde terzengine bir kübelek olup konarma tanıverma yine de diken gibi gözlerine karap dururma nidir etmek bulur kalpınırma Dilmersin mine anlamay mine bu diye kanat silpe seslerine sıyıp mağazalarıma mine bu diye kanat silpe seslerine sıyıp mağazalarıma Başka kuramazsın sağınsan da üzülüp şakarsan da min kilime üzülüp şakarsan da min
Татарстанның от қазанған артисті Рамил Миндияр. Зәке шауырма. Бик рахмат. Рамил Миндияр, алқышлар. Флора Габдрахмановна, дулқынландырғыш һәм бик рәхәт мизгелләр. Хәзер сәхнәбез түренә туганнарны чакырыйк әле. Тархановлар нәселен, балаларны сәхнәбез түренә чакырабыз. Рәхим итегез, хөрмәтле кунакларыбыз, туганнарыбыз. Алкышлар ишетелми, дуслар. Менә шулай Тархановлар нәселе сәхнәгә күтәрелә. Хәерле кич, кадерле милләттәшләр, дуслар, туганнар, якташлар, кунаклар. Күптән түгел генә бер шундый әйтем ишеттем, Боярскийдан сорыйлар. Михаил Боярскийдан. Гомерегездә, тормыш юлыгызда иң изге сүз сезнең өчен нәрсә дип. Ул әйтә: әни, ана. Безнең зур гаилә. Минем шахсан үземнең тормыш иптәшем белән без җыелганда, үзебезнең гаиләгә җыелганда 15 әвбез. Бу бәләкәй гаилә. Нәсел 200-дан артык безнең шәхесләр, балалар, олылар. Әмма ләкин иң нигездә безнең нәселдә әйтем шундый. Чыннан да иң изге сүз безнең өчен ана һәм ата, әти, әни. Мин аларга баш иям. Барыбыз нәселебез исеменнән дә, гаиләләребез исеменнән дә, балаларыбыз, оныкларыбыз исеменнән дә, һәм дә безне дөньяга китергән өчен бер рәхмәт. Икенчесе тәрбияләгән, үстергән өчен, тормышка кыйбла биргән өчен. Шундый кызлар, җегетләр үстергән өчен. Һәм алар дәвам итә. Без шатланабыз гына. 9 бала үстергән ата-ана, алар барысы да ул балалар исән саулар. Biz barыбыз да алар исеменнән баш иябыз. Инде яраткан апабыз турында әйтсәк, ул безнең чыннан да иң яраткан апабыз. Кемгә ул сеңел, кемгә апа. Ул чыннан да ярдәмчел дә, ул бик иҗат яратучан, иҗатлы кешеләрне яратучан шәхес дә. Һәм менә безнең кайда гына очрашмыйбыз, язучылар булар, ул язучылар булар, мин мәдәният хезмәткәре буларак, миңа 6 ел Казакстанда эшләргә туры килде. Министрлыктан соң, һәм дә анда Татарстанның тулы вәкиле булып эшләү дәверендә, һәм соңыннан Россия Федерациясының консулы булып эшләгән дәвердә Казахстан конгрессы, татар-башкорт конгрессы бик тыгыз рәвештә бергә эшләдек. Конгрессы белән. Һәм шуннан менә әйттеләр, үтәле килә алмадылар, алар миңа шалтыраттылар, әмма ләкин үзләренең хатларын җибәрделәр. Шушы хатны сезгә укып китмичә булдыра алмыйм. Заслуженному деятелю искусства Республики Татарстан Тархановой Флоре Габдрахмановне. Глубоко уважаемая Флора Габдрахмановна, от имени Казахстанского конгресса татар и башкир, от меня лично примите самые искренние поздравления в связи с юбилеем.
являясь одной из самых ярких представителей татарской интеллигенции республики, своим замечательным поэтическим творчеством и переводами на татарский язык произведений таких знаменитых казахских поэтов и писателей, как Махжан Жумабаев, Рахымжан Утарбаев и других, вы вносите бесценный вклад в сохранение и развитие татарского языка и культуры, укрепление дружбы двух братских народов, татарско-казахского. Духовная красота и сила народа именно в таких прекрасных личностях, как вы, уважаемая Флёра Габдрахмановна. От всего сердца желаем вам, вашим близким, крепкого здоровья, счастья, благополучия, новых творческих успехов и вершин всего самого доброго. Кадірлі Флёра Габдрахман қызы, шын йөрәктән сезгә һәм якыннарыгызга нык сәламәтлек, бәхет, иминлек, яңа уңышлар һәм озын гомер телибез. Ихтирам белән Тауфик Каримов. Kızım Leysen, unutlarım, unutçığım Indira. Илдус абай әйткәнчә, кемгәдер апа, кемгәдер просто Флёра, кемгәдер Флёра Габдрахмановна, безгә ул иң яраткан әниебез, дәва әниебез. Бик горурланабыз аның уңышларына, бик шат. Теләкләребез гади генә инде. Озын гомер, сәламәтлек, бәхет, яңа уңышлар, киләчәктә матур-матур мизгелләр, әкият тормышка ашсын инде. Апажаным, біздің сиңа үш тілек бар. Исәнлік, саулық, тазалық, байлық. Тағын да исәнлік, саулық. Шушы дүнияда бізді шатландырып, ижад жемішің сайықмасын. Біз әр вақытта да сиңа қарап, үрнәк алып, яшарға тиіш. Рахмет сиңа. Рахмет. Қазір туғандарымында басып тұрған уақытта біздің ғайләді әтилер заманынан орындар жұмақ таусын. Алар есен уақытта, әр уақыт біздің үйде концерт бола тұрғаны. Барысы да жырлы, кем бейі, кем шиғыр сөйлей. Менә шундай бәйрәмле кичәләр бездә шактый уза торганы. Шуңа күрә мин үземнең бер яраткан җырымны сезгә тәкъдим итәм. Үрелеп үскән гөлләремнең сиңа бирәм алсуын, басылмасмы йөрәгемнең җилкене ярсуын, басылмасмы yarısılar.
Flora Tarxanova, İlduz Tarxanov. Bek matur duet. Sanğati gayle. Alçı rozalar. Alsorozolar. Eydi dostlar, bu jırını siz başkarasız Flora apa, şulay bit? Köyün de sizler. Sözleri de sizniki. Şuna göre de güçlü alkışlar. Yıl boyu kütken bu doğan günler, nige şulu kader başılı bulsalar, monsu gönlümne güdere Kim kitken sayın, yolutken sayın, dertli hislerde sünüp sızlar, siyuh hismine sündürmeyi saklay, Gürkilip durgan tuğan günlerim, şeşkeli yazda yollar susalar, Юбилярımız, usta jırsımız şagire Flora Tarxanova. Bek rahmat Flora apa. Şul kadar müңлі тауыш, нәсіл шундай, талантлы нәсіл. Шулай бет келешесіздер, күчлі алқышлар, Тархановлар, сіздің үшін. Илдус Абдурахманович,
Hamamda özünüzün motor jırlarınız bilen süyündüresiz. Elbet ilerinde uzi yaza. Dağında bir gülek. Flora Tarxanova sözleri Gülgüne Kalimullina kүйі. Savullaşmay kitip bardın ayında jırlı Gülgüne Kalimullina. Kuşlar arasında karşılayın dostlar. Gülgüne Kalimullina. Gülgüne Kalimullina. Зур рәхмәт, ярап алыгыз, зур рәхмәт. Тагын бер тапкыр кочаклыйм әле, яратам. Шигырьләрегезне тагын да күбрәк яратам. Менә мин шуны әйтеп китәсе килә.
Hürmetli dostlar, менә хәтта ул сүзне әйтергә дә курыкмыйм. Менә шушындый бүйек шагыйрьләребез, язучыларыбыз булганда, безнең татар теле берничек тә юкка чыга алмый. Һәм ул юкка чыкмаячак та. Мин башымны кисәргә, шушы сүзләрне бирергә әзермен, шулаймы? Берничек тә юкка чыга алмый. Шуңа күрә Флора апа менә залга карагыз. Безнең шуңа күрә дип әйтәскә, безнең халыкка, безнең татар халкына шуңа күрә хәтта сез иҗат итәргә хәтта тиешсез дә. Менә шушындый матур, бай, әдәби татар телендә язучыларыбыз булганда, без исән калачакбыз. Сездә безнең өмет, бик зур өмет, зур рәхмәт. Шуңа күрә сезнең илһамыгыз, илһам чишмәгез бер кашан да сүрелмәсен. Һәр вакыт менә шундый зәвыклы, матур ханым булып калыгыз. Һәм сезгә әлбәттә исәнлек, саулык телим. Тагын бер тапкыр котлыйм. Зур рәхмәт, матур кичәгез белән тәбрик итәм. Гөлгенә Кәлимуллина. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Флора апа, бүгенге кичә бу җырдан башка булмастыр. Инде бер 15-20 еллар җырлана торган җырларыбызның берсе Габдразак Мингалиев кие, сезнең иҗат иткән шигъри юллар. Бу җырны инде Раяз әйтте, сезгә сезнең яшыгызны биреп булмый, 55 яшьлек юбилейгызга киләм диде. Шуңа күрә 50 яшь. Şeşek otalar Mehabetin yeneşende yürüse Yaşlıklerde geri faydalar Bir dost kayam her kim bu bakıtını Kabul eder de Yaşadık, utanmaz bir başka İlle de elimiz girer Sigizin tulgan şaptağı gül O şıkkına gileyirsin Söyleygeninin sihri gözlerinden Can rahatı kilezlisin Bir dost kayam her kim bu bakıtını Kabul eder de biktiler İlle yaşadık utanmaz başka ille de elimiz girer her bir жылы сөзі Көңілімден азлар уята Яратышы қына тұрырсың күк Дүния мәшәқәті болмаса Бел дос қайам her kim bu бақытыны Kabul eder de biktiler İlle yaşayıp utanmaz din başka
dustayım her kim bu bəxtini kabul iter ide biktiler. 50 yaşı deyip utanmasın başka, 50'de de elimiz girek, mühabbetke amanımız girek. 80'de de, 90'da da, 100'de de kirek bulurga yazsın Florapa. Flora Tarkanova. Florapa, шыннан да шиғырларыңызға шул қадары көп жырлар ижад етілген, сәхне артында тағын 27 жыршы басып тұра. Жоқ, бар яратқандарыңына шақырам. Шундайларыбыздың бірсі, халық жыршысы Зөһрә Сахабиева юбилей кешесінің сәхне түрінде. Рүстәм Яхин музыкасы, Флора Тарханова сөздері. Yüreklerge nur indirip kilde izge Ramazan, İhlas kılgan dualardan yaktıra şehri Kazan. Ramazan, Ramazan, kilde izge Ramazan, merhametlikке şakırıp yağmurı munglu azan, merhametlikке şakırıp yağmurı munglu azan. İyilik bilen ütesek Xuday kuşkan bar işni, canımız olur paklanıp savilar canı tüsle. Ramazan, Ramazan, kilidi izge Ramazan, merhametlikке şakırıp yağmurı munglu azan, merhametlikke şakırıp yağmurı munglu azan. Ey Rabbim sana min şükür, sınavlar vergen için. Nığmas idi başkaça bizning ruhimiz kişi. Ramazan, Ramazan, kildi izgi Ramazan, merhametlikке şakırıp yağmurı munglu azan, merhametlikке şakırıp yağmurı munglu azan. Her gün erken namaz bilen uyana şehri Kazan, köngüllerini soflandıra ingizgi ay Ramazan. Ramazan, Ramazan, kildi izgi Ramazan, merhametlikке şakırıp yağmurı munglu azan, merhametlikke şakırıp yağmurı munglu azan, yağmurı munglu azan, yağmurı munglu azan. Татарстанның халық артисткасы Зөһрә Сахабиева. Флора Тарханова.
Зур рәхмәт. Барыгызга да зур рәхмәт. Флёра ханым, султаным, дустым. Ханым әфәнде. Сездә бөек Булгар дәүләтебез кызларының, хатын кызларының гүзәллеге, тырышлыгы, хезмәт сөючәнлеге, батырлыгы, милләт пәрвәрлеге, патриотлыгы ята. Шушы кызларыбызның каны сездә, ага. Рәхмәт шундый булганыгыз өчен. Зөһрә Сахабиева. Зөһрә Сахабиева. Флёра Тарханова. Флёра апа, менә хәзер рәхәтләнеп, үзегезнең яраткан шигырьләрегезне тагын да тамашачыларга ирештерергә вакыт җитте. Рәхим итегез, сүз сезгә. Көчле алкышлар, җәмәгать микрофон алдында. Бүгенге юбилей кичәсенең сәбәпчесе, юбилярыбыз Флёра Тарханова. Сәгъдәт шуны Илдар Камиловичны юкка гына чакырмаган идек. Менә яңа гына китап нәшриятында 551 битлек шигырь китабым чыкты. Менә ул шуны сезгә күрсәтергә тиеш иде. Хәзер үзем күрсәтәм инде. Яңа гына табадан төшкән яңа китап. Соңгы вакытта быел бигрәк тә табигать кутырынды. Кем гаепле? Ни булды соң быел җәйге айлар белән? Яңгыр куя зәһәрләнеп, күк күкрәтеп, мондый җәйне күргән булмады һич кайчан. Өстәвенә суык килде, жан тетрәтеп. Кояш күптән кирип качты тау артына, үпкәләде булса кирәк мир халкына. Яктыртасы килмәсә дә җен уясын, чыгыйм, чыгыйм дип үзе гел талпына. Күрсәткәли кайчакларда җылы нурын, тиз-тиз генә күзләп ала бар мөхитне. Аннан кабат кирип кача үрсәләнеп, күрмәс өчен әхлаксызлык баскан илне. Гарасатлар табигатьтән генә тормый. Әдәми зат бу заманда ниләр кырмый. Кешелеклелек дигән нәрсә юкка чыкты. Кай берәүләр үз баласын үтерә кыйный. Җирне басып алды ялган хыянәтләр. Килеп кирде читтән кутышкыш гадәтләр. Табигатьнең кутырынып дулауларын китермәде микән безгә шул сәбәпләр. Күпме адәм иртә китте бакыйлыкка. Акчасы да, байлыгы да өйлеп калды. Тәрбиясез балалары бүлешә-бүлешә ул байлыкны кырып-себереп суга салды. Әдәплеккә кирми торып тиз арада Ходай бирмәс безгә матур көннәрне дә. Рим Помпеян шуңа җирдән сырып атты. Бөтерә күрмәсен тик безнең өннәрне дә. Йөрмәдәй гаять көчле җил давылдан бөгелә сыгыла сынып ауган һәр бер агач. Сыкрый-сыкрый түгә ачы күз яшьләрен, үзен саклап калырлык терәк булмагач. Ничек түссен бар табигать шушы хәлгә? Үтәр әле барысы да дисез мәллә? Бәлки үтәр, Ходай кушса, тик шулай да килер көннәр торсын иде гел уңайда. Әйе, быел шатланырлык җәй килмәде.
Килсін десек, вәкшіліктен құтылық әлі. Біздің халық ғыл тәртіпте ғұмыр еткен, әдәп ахлақ bu yıllarda қоя кеткен. Кем ғайыплы bu хәлләрдә? Кем ғайыплы? Қайсы олыр үз үстіне bu ғайыпны? Ғаләмнәрдән дулап келген туфаннар ма? Әллә җирне хурлап яткан эт җаннар ма? Җинләндермик безне кушкан табигатьне, кайтарык иманга керткән бар гадәтне. Шул чагында кояшы да көлеп чыгар, яңгыры да бераз яугач туктап торыр. Мәңге яумасын дип аңа киртә кормыйк. Бүтін dünya сулып кибер, киер, құрыр. Бар җиһанны паклык, сафлык билеп алса, киләчәктә тормышыбыз балкып торыр. Газиз Аллам, газиз халкым, тәрбияле булып яшик. Бер-беребезгә матур сүзләр белән дәшик. Шунда кайтыр яшәешнең саф асылы, hiç kıtırmaz tabiatның bu fasılı. İyi bir Allah'ım, kirt imanga бар халыкны, инде күптән әхлаксызлык баш калкытты. Иман исә һәммәбезне аңлы итәр, җир йөзендә гаделсезлек шундук бетәр. Ирмәдәр, торнадолар читкә китәр. Татардағы кебек рух алкынын, йөрәгендә йөрткән ут ялкынын очратырсың тагын кемнәрдә? Читтәгеләр хәтта дәррәү күпте. Татар иле иң беренче булып мөстәкыйльлек алган көннәрдә. Бәйсез тормыш, чикләнмәгән үсеш, тулысынча туган телгә күчеш, Түштән инде яқты үннәргә, киләчәкне ұжмақ итеп күрдік. Ил язмышын ак бәхеткә түрдік, müстәкыйльлек алган көннәрдә. Дәрәҗәне кабат күтәрербез, милли сәясәтне үткәрербез, үзебезчә яшәп дигәндә, илһамланып, сөйнеп йөргәндә, кинәт күпте давыл, хыялларга якынайып кына килгәндә, безнекеләр һәр чак шулай инде. Вакыт рөхсәт иткән бар нәрсәне эшләп өлгерәсе урында әкренле. Милләт язмышына зыян салып, бер-беренә каршы яу күтәрә, ни буласын онытып кырында. Җиңдек соң? Ярым йорты калдык. Үмітлерні үлтіп суға салдық, терсәк якын, әммә буй жетмей. Шақты йыллар буштан юкны алдық, нидер раслый, хәлдән тайдық. Хәзер инде үкенеп, уй бітмей. Тел кысылып, рухта кими төште, юкса ничә тапкыр авыз пеште. Milli мәктәп, milli бакчаларны фәрман биреп япкан бер мәлдә, кара мөһер сугып меңнәргә. Булай булыр диеп кем уйлаган? Müстәкыйльлек алган көннәрдә. Нинди гарьлек, нигә бу чикләүләр, баш күтәрә тыю һәм көчләүләр? Кайда безнең гаяр илчеләр? Кылган гамәлләрне окларлык та, яуланганны хәтта сакларлык та, калмадымы әллә көч егәр? Бетте хөрлек, телне үзебез сүрдек, халкым тырышып тапкан бик күп байлык, күчеп бара әллә кемнәргә? Кабат тояр өчен хозурлыкны, горурлыктан туган хозурлыкны, юлы булса кире китәр идем, müстәкыйльлек алган көннәргә. Флёра Тарханова.
укыганчы әниемнең бер-ике шигырын укып китәсем килә. Ул шигырьләр матбугатта да басылып чыккан иде. Әнием Саба районыннан, Байлар Сабасының үзеннән Чистайга килеп педучилищеда укыганда әтием белән танышып, әтием райком комсомолда эшләгән чагында танышканнар да, өйләнешкәннәр дә. Ара бик ерак булганга күрә, әнием кайта алмаган. Гомере буе сагынып, сыкрап, шигырьләр язган. Без аны белмәдек, соңгы вакытта гына белә башладык. Адашкан кыз, атылган кош, ни кадәр талпынса да, ышкына алмый тузагыннан шул җирдә башын сала. Син дә чистай адаштырып китердең дә калдырдың, зәңгәр күзле егетеңнән хушларымны алдырдың. Кибәргә элгән җиреннән очты китте күлмәгем, читтә мәңге калырмын дип һич кенә дә белмәдем. Туган илемә кайтырга җыендым әллә ничә, тормышның әче җилләре туктатты жәлләмичә. Гомер буе яна-яна калдым кара күмергә, туганнарымны сагынып яшәдем мин гомергә. Ниләр генә табым икән башкаемны акларга, әллә язмыш, әллә азмыш, калдым шушы якларда. Ярсып уйнармын дип, алдым кулыма гармун. Гармун теленә күчсен дип, күңелдәге барлык моң. Гармун миңа буйсынмады, кием килеп чыкмады. Сагыш тулы башкаемны төрле уйлар тукмады. Шушы уйлар алып китте үткәндәге көннәргә. Авырлык һәм хәсрәтләрдән елап үткән төннәргә. Шөкер инде алар китте, әйләнеп кайтмас өчен, бәхетле көннәр килсенгә түгелде бөтен көчем. Ярый әле кабул булды теләкләрем, дугалар, хезмәтемә балаларым һәйкәл булып торалар. Ярсып уйнармын дип, гармуныма кагылдым, узган гомер катлаулы моң гармунсыз да агылды. Хәзер берничә мәхәббәт шигыре укып китмәкче булам. Быел ни өчен күп итеп телгә, дингә багышланган шигырьләрне укыдым, чөнки соңгы вакытта телне бетерергә тырышучылар күбәйеп бетте. Әгәр тел бетсә, милләтем дә бетәчәк. Ул безнең татар халкының һәрберсенең йөрәгенә кирип, күңелләрен төшереп, йөрәкләрен үтәчәк. Мин моңа ышанам. Бик сагындым әле бу көннәрдә. Серле күзләреңне сагындым. Шул күзләрне эзләп бара-бара, зур бер ташка килеп абындым. Авырттырдым, йыгылып аяк-кулны, үзәгемә үтеп сызландым. Үземне жәлләп йыладым да, юлым дәвамына кузгалдым. Һаман сайын күккә карап йөрмә, җиргә карап барсың кайчакта, дип ырыштым шул чак мин үземне, файдаланып калып фырсаттан. Инде җиргә карап китеп бардым, йомшак кына килеп бәрелдем. Күтәрелеп баксам, колаш җәеп, кочак җәеп, син торасың икән, кадерлем.
ара йырақ, күрешүләр сирәк, хыялымда йөри сүрәтең. Сағынышып тұрсақ та һәр минут, ұчрашулар шикле күрәсең. Күңел дулкыннары тибрәндерә бір-бірімізге булган хисләрне. Айкаса да кайчак тыныкламый, сөю салган матур төсләрне. Сағыну сагышлардан сыкранганны әллә инде Худам ишеткән. Бер көн килеп, киртәләрне җиңеп, кочагыңны җәеп килеп кирдең, сиңа гына ачык ишектән. Флора Тарханова. Балаларға бағышланған, балалар турында yazılған шигырьләремне бір икечне укып китим әле. Ризамы? Син дәвәни конфетыңны бик еракка качырма. Суыткычның ишегендә авыр миңа ачырга. Кызым интекмәсен дисәң, җитсен аңа минем буй. Иң яхшысы конфетыңны өстәлеңә генә куй. Урындыкка басар монда, өстәлгә менеп китеп, утырырмын конфетларның һәммәсен авыз итеп. Бигрәкләр дә яратам шул бу тәмле конфетларны. Дәвәни, әйт әле миңа, менә булардан тагын да тәмлерәк конфет бармы? Булса, аларны да ал син, өстәлеңә өеп куй. Шулай да еракка куйма, җитсен аңа минем буй. Бу китапта хаталарны эзләп тап дигән шигырьләр циклы бар. Аннары табышмаклар, аннары бик күп темаларга багышланган балалар өчен язылган шигырьләр. Аның бизәлеше дә бик матур, эчтәлеге дә матур. Иртән торгач, ашап эчкәч, эшкә китәр вакыт җиткәч, бик зур көзге алдында дәвәнисе иреннәрен буяп торган чагында 3 яшы тулган Диана бөтерелә йөри аның янында. Тегеләй дә килеп карый, булай да килеп карый, йөри дә туя, җай табып әйтеп куя. Дәвәни, бу митичкаңны билеп тылмассың микән? Синең алттан әни белән мин дә битешкә китәм. Дәвәнисе сорый яннан, нигә кирәк ул сиңа? Син бит әле бик нәни. Синең кебек булыр идем, матур булып йөрер идем. Бизәм хочу, Дәвәни. И Дәвәни, мин бит инде зул бәби. Мирбулатның шатлыгы зур, йокысыннан да татлы. Әбисенең ак кәҗәсе ак бәти алып кайтты. Кеп-кечкенә бәти белән гел уйнады Мирбулат. Маңгайга маңгай тирәшеп йөрделәр койма буйлап. Вакыт үтте, бәти үсте, мөгезләр чыкты килеп. Мирбулатны һәм кызларны сүзеп йөри ду килеп. Урамга һич чыгып булмый, сагалап кына тора. Сиздермичә генә атлап килә дә бәреп йыга. Эй, йылый хәзер Мирбулат, зур бит инде бу әти. Сүзмәсен, шуны ныгытып, ачулана әти. Әтисе хәйләкәр генә йылмаеп әйтте шунда. Кемне ачуланырга соң? Кем гаепле монда? Кем гаепле монда? Җавап бирә аласызмы?
Юқыны. Татарстанның атқазанған саңғат ішіркісі, шағира, прозаик, Вайыз Исхаки премиясы лауреаты Флёра Тарханова. Biz rahmat. Hürmetli milletteşlerim, benim şiirlerimni, jırlarımni tыңларга келгенігіз үшін мен сізге мың рахметлі. Менә bu кичәне uyushturuvchilarga, алып баручыларга, Жевитке, жырчыларга, ondan соң режиссерга, Раушанга бик зур рәхмәтле, Кадимгә, менә шушы кичәне uyushturу өчен зур ярдәм күрсәткән өчен Мәдәният министрлыгына, һәммәсенә дә, министрлар кабинетына, һәммәсенә дә зур рәхмәтләремне белдерәм. Бик зур рәхмәт һәммәгезгә дә, исәнлек, саулык, байлык, иң изге теләкләр сезгә. Рахмат, Флёра апа. Менә шушы яраткан тамашачылар, менә сәнгать осталары исеменнән сезгә, үзегезгә, шушындый шигъри юлларыгыз өчен, шушындый балалар өчен әкиятләрегез өчен, проза әсәрләрегез өчен, гомумән барсы өчен дә зур итеп рәхмәт. 27 китап авторы буларак, әле 100-гә якын җырлар авторы буларак, әле киләчәктә дә үстәлеп торсын, инде Ходай сезгә сәламәтлекне йып бирсен. Ярыймы? Әле тагын да хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачылар, өр-яңа җыр яңа гына язылган, һәм шулай ук татарлар язмышын чагылдырган, татарлар гимны Резида Ахиярова сүзләре, көе Флёра Тарханова шигыре. Әҗрне яшь талантлы егетебез Айтуган Вәлмөхәммәтов башкара. Гафу үтенәм, алданрак әйтеп куйганмын икән. Җырчыдан соң әйтергә тиеш идем. Рәхмәт, Флёра апа. Булай гына була. Гаип түгел.
Байтуған Валмөхәмәтов. Хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле дуслар, Флюра Тарханованың яраткан шагыйрәбезнең филология фәннәре кандидаты Гаяз Исхаки премиясе лауреаты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, безнең яраткан шагыйрәбезнең юбилей кичәсе тамам. Флюра апа, иҗади уңышлар, сәламәтлек, киләчәктә дә татар милләте өчен, сәнгать өчен янып яшәргә язсын. Рәхмәт сезгә, көчле алкышлар юбилярыбызга. Бүгінгі кешенің режиссері, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Раушан Шарипов. Бик зур рәхмәт. Исән сау булыйк. Киләчәктә дә күркәм матур очрашулар насыйп булсын. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.